Сәлем дуслар, эфирда Рамис Шаурмен тапшыруы. Һәм бүген безнең белән татар эстрадасының иң популяр аранжировщигы, саунд-продюсер, җырчы Давлян. Без башлыйбыз, киттек. Başım eğlenme, kursam dilim beylene, başta gündün eğlenme, sine deli kumel. Илдус, сәлем. Сәлем, Рамис. Ни хәлләрдә? Ничего, нормально, үзең? Әйбәт, яхшы. Синең студияда беренче тапкыр бераз экскурсия күрсәтеп алсаң, әйбәт булыр иде. Әйдә киттек. Студияның бу бүлмәсе инде безнең тавыш яздыру бүлмәсе. Монда без тавыш яздырабыз, монда җырчылар торып. Һәм инде монда эшкәртәбез. Монда безнең инде чәй ясый торган урыннар, холодильник, микроволновка бөтен нәрсә бар. Монда душевой безнең, туалет. Һәм инде монда безнең ялту бүлмәсе. Монда телевизор карарга, шулай кальян тартырга, ниндидер эшләр белән булырга, монда колонка бар, шулай репетиция ясарга да була. Монда инде безнең көзгеләр бу яктан карасагыз. Менә күрәм, студияңда бик күп плакатлар, наградалар. Шулар турында бераз сөйләп кит әле. Монда безнең стена Илсей дип атыйбыз инде. Аның плакатлары. Монда инде безнең дус егетләр алып килде. Менә Зивертныкын, Стасныкын, минем календар шулай ук эленеп тора. Шулай ук MTV, монда Матур ТВ һәм инде Болгар радиосы премиялары. Хәзерге вакытта синең нинди яңа проектларың бар, нәрсә өстендә эшлисең? Яңа проектлар дип, шулык проектлар инде. Яңа проектлар да юк. Шулык җырчылар белән эшлибез, концертларга әзерләнәбез. Әле менә Илсия белән яңа сезонга җырлар әзерләй башладык. Синең талантыңны гаиләдә беренче кем булып күрде? Гаиләдә инде әти-әни беренче булып күрделәр. Чөнки мин кечкенәдән концертка барганнан кире Караван сарай төркеменә тик Башкортстанда алар бик популяр чагы иде инде, ул 90-нчы еллар. Аларның концертына барып, Артур Токтагулов безнең халык артисты инде, ул клавишада уйный иде синтезаторда, һәм шуны мин күреп кайтып тактада шулай уйнаган кебек изображать итеп торганым инде. Уйнаган сыман. Шуны күреп инде миңа синтезатор сатып алып бирделәр. Шуны ничектер китте. Әнием өйрәтте берничә көй, ул инде Примерно ничә яшьтә иде ул? 5-6 яшьләр. Татар телен яхшы беләсеңме? Татар телен яхшы беләм дип әйтә алмыйм, чөнки үзем башкорт. Яхшы, әйдә бераз тикшереп карыйк әле. Әйдә. Очень дорого. Бик кыйммәтле. Ат бәясе. Ат бәясе. Менә шундый выражениелар белән әйтик. Все понял. Отношусь к этому отрицательно. Миңа барыбер. Җенем сөйми. Җаным симейсә. Какой ужас. Кабахат. Астагфирулла. Астагфирулла. Далеко-далеко. Яһаннамда? Дөрес, җәһәннәм тишегендә. Җәһәннәмдә.